Башкортостанда икенче халыкара китап ярминкәһендә Рәсәй Язучылар союзының күсмә утырышы үтте. Китап байрамына Рәсәйнең төрле төбәкләреннән каләм осталары йыелды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы язучы, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Халыктар дуслык ордены кавалеры, Татарстанда яшәп иҗат итүче якташыбыз Яткәр Баширов. Һаумыгыз, Яткәр Хатович. Һеҙҙе ихлас күңелдән үҙебеҙҙә, туған яғыҙҙы күреүебеҙгә шатбыҙ, сәләмләйбеҙ. Тәьҫораттар нисек? Менә ул бик зур эшләнгән. Союз писателләр яғынан, Министерство культуры яғынан, и правительство яғынан. Ишенә менә кеше ҡарағас, бөтөн безнең Россиядан йыйналған, төрлө халыҡтар йыйналған анда. Бөтөн ярмаркада таныш язучылар да бар, төрлөләр дә бар. Аллаға шүкір, үзебезнең язучылар Башкортстанның да бик күп язганнары бар. Менә особенно безнең народный язучылар, яшьләргә бит ул кызык. Но әйтәсем килә, менә бик күп эшне союз писательләр эшләгән. Карап торсаң, менә ул бит китап кына түгел. Конечно, пропаганда бөтен Россия буенча, и ул менә пример булып тора бүтән калаларга. Менә шушындай ярмарка, китап ярмаркалары. И безгә язучыларга рәхәт ул таратырга, белергә, аралашырга. Укусы менән дә аралашырга шулай бит. Аны менә шунысы һәйбәт, улылар, язучылары һәм яшьләр, и барысы да бергә. Но безне даже отдельно чакырдылар, ана теге семейный пар. Без икәү язгач, Фирдәүс Баширова менән икәү каләм осталары. Анда бик кызык әңгәмә дә булды. Миләүшә ханым һәм союз председателе ярдәмендә эшләнгән инде бөтен әйберләр. Бик зур рәхмәт. И правительство барысына да инде. Тәьҫораттар бик оңғай, демәк. Менә шул язучы яғына килгәндә инде, менә ничек яза башладым. Мин элек Министерство автомобильной промышленности эшләгәндә 2 китап язган идем. Менеджер, социальный институт и менеджер, теория и практика дигән. Бик таралды ул китап. Ләкин үземнең тарихны өйрәнә башлагач, семьяның тарихы. Мин элек кызыксына торган татар тарихы буенча. Ишенгәндә укыттылар татарча, язdılar татарча. Һеҙ Башҡортостандың Көйөргәҙе районы ҡайһы ауылдан? Алаберде ауылынан. Алаберде ауылынан. Хәзер юк, Номараптал мәктәбен бетердем мин, татарча бетердем. Ләкин менә шул эзли башлагач тарих буенча. Әним башҡорт, шулай булгач мин башҡорт тарихына күстем. Мен әйтәм, төплөрәк ничек. Безнең тарихчылар яза бит шул Казанское ханство дип, ярый менә Хәмидең Салават төпкә төшә башлады. Ләкин бик күп тарихчы белән кызыксынулар. Менә безгә язалар инде, китап сорыйлар. Тагын 1000 китап чыгарга туры килде шул Великий Башкирияны тарату өчен. Biz буш таратабыз, хотя үзебезнең акчага чыгарсак та. Һәм китаптарда һанап үтәйек әле, Башҡорт хан, Ҡолғәли, Урал һәм Волга-Бой халыҡтарының тарихына яңы ҡараш, ошо китаптар. Таралып бөтә тимәк был китаптар. Алар уже юк. Менә хәзер сорыйлар Башҡорт хан китабын. Ул минем икәү ҡалды. Ә нисә экземпляр менән баҫтырғайнығыҙ? Башҡорт ханы 700. Тегесе менә хәзер сцена дип уйлыйм, древние башкиры. Бик кызык китап ул. Ул 500 генә үзеңнең акчага күп чыгарып булмый бит инде. Бunda Яткәр Хатович, был китап байрамында язучылар менән осраштым, һөйләштем. Кайбер язучылар әйтә, 5 ел элек басылып сыккан романдарым алынмаенса ята. Һеҙ бына әйтәһегеҙ, инде таралып бөткән юк. Сер нимәлә, ни өсөн? Юк, аны бит безнең китап нәшрияты чыгармады. Һеҙ үҙегеҙ баҫтырып сығарған, үҙегеҙ таратҡанһығыҙ, тимәк? Үзебез тараттык. И сорыйлар. Хәзер безгә звониттеләр, ебәрәбез, менә Фирдәүс ебәрә, шул почта аша таратабыз. Менә хәзер тагын 1000 китап заказать кәнек Великий Башкирия. Но мин аны второе издание эшләдем. Башҡорттар, төрөктәргә ҡарағанда алда булған.
Дариға заманда, ол 500 жыл яңа эраға хаттық. Александр Македонский 2 мәртә оралын алырға тырышқан, бұлдыр алмаған. Озақтан ғана олғаш, шол Индияға біздің башқұрттар қушылып кетер. Шоның турында бик қызық материалдар бар. Александр Македонский заманынан демек. Александр Македонский заманынан үйренәһегез демек. Ордан да алдан. Унан да алдарак. Ордан алдан. Сынапта бик кызыклы. Гомумән бына ошо китап нәшрияты баш мөхәррире әйтүенсә, әлеге вакытта иң зур ихтыяж менән файдаланган китаптар, улар тарих буенча, туган яктың тарихын өйрәнү буенча. Ни өчен ошондай тарихка, үзебезнең тамырларыбызга кызыксыну түгеләйһегез? Нимәгә бәйле ул бу? Ол башкортлар безнең духовный кешеләр. Духовный кеше шундый көчле башкорт халкы. Аны үзе дә аңлап бетмәй. Башкорт халкын еңеп булмый бер вакытта да. Аны менә ул килә илегелектән. Аның көче. Бит менә Башкортстанны язган вакытта әйтәм мин. Ул Башкортстан шул урысларның князьләрен берләштереп российское государство бик зур роль уйнаган. Ул отдельно сөйләп башласаң, бик озын. Но әйтәсем килә менә хәзер мин эшләп ятам 1-2-3 ел уже. 3 ел. Менә 4-нче ел китә. Балбашкасы әзер, бөтен әйберләр әзер. От адая башкортлар турында. Тулгынса. Тулышынча. Кыскартып кына неченә үзеңне акчага күп чыгарып булмый. Мин үзем юлым белән барам. Татарларга, башкортларга күзләрне ачу өчен и прокурорга барысына әйтәм. Менә шул китапны ачыгыз. Шул биттә шул язылган. Только ссылка белән. Потому что әгәр дә тегеләй булай уйлап нитсәң, ул дөрес булмый. Шулай булгач минем китапларда күргән ссылка. Халтанмаларга таянып, димәк, мәгълүматкә таянып бирәһегез ул. Бөтен yerдән йынап. Бына шулай да әйтегез әле, ошо белем җитмәгәнлектән, үзебезнең тарихыбызды тулы кимәлдә касандыр өйрәнмәгәнлектән бүген тарих китапларына игътибар зурмы ул? Менә әйтәсем кирәк, бик зур рәхмәт безнең Рахимовка, ул бит теге указ чыгарды шәҗәрә буенча. И бөтен халкы үзенең шәҗәрәсен белергә тырышты. Мәчеттә мусулманнар, ширкәүдә урыслар язылган бит инде. И заманда менә Академия наукның филиалында монда бик күп родословиялар турында эшләй башладылар. И Салават Хамидуллинның группасы, сез беләсез инде. Хотя ул, конечно, материалларны ала тоже Восток ягыннан барысы да. Но алар бит күбесе карый еще Россиянең карашына, ни өчен дигәндә, аларга бит тоже докторский эшләргә кирәк. Бөтен әйбер эшләргә кирәк. Нинди материалларда өйрәнергә, нинди архив материалларына таянырга һуң? Мин, например, Ленинградның исторический Москвада уже бик күпләр булды. Свердловскийда, Крымда. Ну, кайда барам, шунда енем материалларны. И тагын бөтен китаплар минем итул китап. Шунда изләнеп, һәрбер крупицаны башкортлар турында енап, шуны язып, ссылаться итеп, халыкка иткерәсем килә. Башкортлар турында материалдар, улар бары тик бына ошо Россиядә сыккан китаптарда гынамы? Әллә һез сит илләрдә сыккан китаптардан да эзләйһегезме материалдардан? Конечно. Чит илдән, конечно. Ул мен хәзер уже күп китапларны укыгач, аны башыннан азагына карыйм да, нәрсә турында анда юк. Башкортлар турында әз язалар бит. Тырышалар, күрмәскә аларның шундый көчле икәнен, шундый башкорт халкы үзе дә аңлап бетмәй ул нинди көчле икәнен. Шулай булгач, мен уйлыйм, яшьләр шушы тарихларны укыса, менә шушы китаплар нигә тарала ул? Особенно Зауралидан, Свердловский, Челябинский, Сибиргә таратучылар күп китапны минем. Булай библиотека аша әйтәсем килмәй инде. Кайсы берәү каршы чыга, кайсы берәү целиком сатып ала да юк итә. Ул бит катмарлай бер. Китаптың электрон варианты буенча нимә уйлыйсыз? Мин чыгарып караган Великий Башкирия электронный формада.
Ул бит тиз генә ачып компьютерны укып булмый. Ә менә бу күз алдында китап ятса, аны сорыйлар. Бирегез шул китапны. Аны мен бүген укыйм алсам, иртәгә укыйм. Перелистывая. А электронный ул үзегез беләсез, менә сезнең әти-әниегез булса, ул әйтер, юк, миңа кирәк. Лучше электронный түгел. Китап кыйммәтрәк димәк, шулай бит. Әйе. Аны хоть и телевидение барса әйтә, цифровой дип. Переводят и все прочее. Но халык любит, особенно ученые. Дай мне эту книгу, чтобы я мог... Кулым менән тотып карап укырга шулай. Эдгар Ахатович, бына һез әле тагы ла тарих менән кызыксынабыз, дигән зуррак периодта алабыз дигән. Касан көтәргә шулай да бу китапты, яңа китабыгызда? Кыскартырга әйтәм мин аны. Менә күп материалларны кыскартып, шу калдырырга әйтәм, шу самый главный моментларын. Ну, тезис килеп чыга бит. Һәр разделда можно кандидатскую, докторскую делать. Ул тезислар кешегә аңлатырга кирәк. Әпәк күп була. Онда безнең бит ул башкорт халкының теле, менә древний башкирда бирәм. Шумер заманында, сионизм заманында, Вавилон заманында башкортлар уже була. Беләсезме, шунда сүзләрне бирәм мин анда. Шумерларның булай, безнең сүзләр булай. И барыбер. Сагыштырга димәк. Чагыштырырга түгел, алар алганнар безнең сүзләрне. Мин ссылаюсь на книги, смотри страницу такой димин. Но мин 70 кенә сүз алып килдем анда. Анда бар бик күп сүзләр. Яшьләр пусть занимаются. Мин только направление гына бирәм. Рәхмәт сезгә, Эдгар Ахатович. Чынлап та бик кызыклы темалар. Бу яшьтәр, яшь галимнар өйрәнәһе һәм яңа асыштар эшләйһе темалар дип әйтергә мөмкин. Илһамлы иҗат теләбез сезгә һәм яңа китабыгызны көтеп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, билдәле якташыбыз язучы Ядкар Бәширов менән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.